Эфирда «Хәтер» рубрикасы. Барыбызда белүебезчә, бу рубрикада без бүген арада булмаган, вафат булганнарга согыну, юксыну хисләре җиткерәбез. Бүгенге тапшыруда без Өнсия Әлмөхәммәд кызы Галиеваны искә алабыз. Дөньядагы якын кешеңне югалтудан да авыр кайгы юк икән. Кеше гомере йолдыз кебек атыла да сүнә. Арсай авылында яшәгән, кадерле, яраткан әнкәебез, нәнәебез, Өнсия Әлмөхәммәд кызы Галиева, әгәр исән булса, 24 март көнне 89 яшен билгеләгән булыр идек. Кызганычка каршы, 9 ел элек, август айында, әнкәебез безне мәңгелеккә ташлап китте. Безнең әнкәебез 1932 елны Мөнимә һәм Әлмөхәммәд Камаловларның гаиләсендә туа. Шул чор кешеләре кебек балачагы бик авыр вакытларга туры килә. Әтисе 1941 елда илебезне сакларга сугышка китә. Һәм 1942 елда сугыш кырында ятып кала. Нәнәебез 3 баланы бер үзе аякка бастыра. Әнкәебез бәләкәйдән үк тормышның авырлыгын үз җилкәсендә күтәрә. Бар гомере тынгысыз, фидакар хезмәттә үтә. Тырышлыгы һәм уңганлыгы белән эшләгән коллективында хөрмәт яулады. Колхоз производствосында озак еллар намус белән эшләгәне һәм терлекчелекнең бөтен союз социалистик ярышында уңышларга ирешкәне өчен почет билгесе ордены белән бүләкләнде. Шулай эшләү дәверендә бик күп медальләргә, мактау грамоталарына, рәхмәтләргә, бүләкләргә лаек булды әнкәебез. Яшьлегендә 1952 елда әткәебез Тәлгать Шәйхуллин белән гаилә корып, бер артлы 4 балага гомер бүләк итәләр. Иске булса да шушы авылдан йорт сатып алып, башка чыгалар. Ләкин язмыш бәхетле тормыш кичергән яшь гаиләгә зур кайгы китерә. 1962 елда әткәебез мәрхүм була. Әнкәебез берсеннән-берсе бәләкәй, 4 бала белән ялгыз кала. Әмма әнкәебез авырлыклар алдында каушап калмады. Балаларын кеше итәр өчен колхозда алны-ялны белми тырышып эшләвен дәвам итте. Яңа йорт тергезде, барыбызны да бәләкәйдән үк хезмәт сөяргә, тормышның кадерен белергә өйрәтеп үстерде. Дүртебезне дә укытып, матур итеп түләр ясап, олы тормыш юлына аякка бастырды. Бүген барыбыз да үз гаиләләребез белән яшибез. Үзебез карт инәй белән карт әтәйбез. Без әнкәебезнең сабырлыгына, көчле рухлы, ныклы, түзем булуына һәрчак сокланып, зур горурлык кичереп яшәдек. Кызганычка каршы, бүген безнең арабызда әнкәебез белән абыебыз гына юк. 2012 елда әнкәебез безне ташлап мәңгелек йортка күчте. Уйламаган, искә алмаган көнебез юк. Ул мәңге безнең күңелләрдә. Аңа атап дугалар укыйбыз, сагынып искә алабыз. Авыр туфрагы җиңел, тар каберләре киң, караңгы гүре якты, урынны оҗмахта булсын, кадерле безнең. Улы Рәзиф әнкәенә багышлап язган, сагыну хисләре белән тулы шигырьләрен укып ишеттерәбез. Әнкәемә. Күптән инде әнкәем киткәнеңә, якты дөньяларны калдырып, тик йөрәкнең иң түрендә урының, күктән эзлим, күзем талдырып. Әнкәемне бик сагынам, арабызда юк инде. Йөрәк җылысын кызганмый, ялгыз үстерде безне. Ни күрсәк тә бергә булдык. Без күргәннәр бихисап. Бала чагымны сөйләсәм, язып була бер китап. Бик бәләкәйдән үстек без, әнкәй белән әткәйсез. Үсеп җиттек инде хәзер, әткәй, әнкәй, үзебез.
Миңа бары 3 яш иде. Әткәй мәрхүм булганда. 6 яшьтәге абыем, 8 яшьлек апамда. Әткәй сүзендә белмәгән 1 яшьлек кенә сеңлем. 4 бала ятим калдык без. Ничек түзгән әнкәй йөрәге. Әнкәем нык сабыр булды. Бирешмәде язмышка. Өйрәтте безне яшәргә ялгышмыйча узмышта. Дөньяның бар матурлыгы бары тик әнкәйләрдә. Ягымлы йөзе әнкәйнең саклана күңелләрдә. Аңлыйм, беләм, кабат кайтмауыңны, аннан кайтучыны күргән юк. Үзеп үзәкләрне сагындырасыз да, сагыну сагышларга дәва юк. 4 балаңны кочып ялгыз калгач, ничек түзде синең йөрәгең, урыннарың оҗмахларда булсын. Минем сиңа иң зур теләгем. Сагынып, юксынып, улың Рәзиф, киленең Мөнирә, кызларың Ләлә, Әнүзә, оныкларың Гөлназ, Ләйсән, Лариса, Илгиз, кияүләрең Роберт, Фауил, Флюр, кодагыең Рәфит, Фәйрүзә. Улы Рәзиф сүзләренә язылган бөек әнкәй җыры Өнсия Әлмөхәммәд кызы Галиевага дуга булып барып ирешсен. Җырга көйне композитор Галинур Юламанов язган, җырны Башкортстанның атказанган артисткасы Лилия Расулова башкара. Сүнмәс нуры әнкәемнең йөрәгемнең түрендә, әтисезлекне ачысы бүгендә күңелемдә. Без 4 бала язмашыбыз, ялгыз әнкәй иңендә. Әткәй Ходайның күгендә, без әнкәйнең гамәлдә. Бирешмәде авырлыкка, какса да язма җиле. Бөек әнкәй мөхәббәте арсайда туган җире. Без 4 бала язмашыбыз, ялгыз әнкәй иңендә. Әткәй Ходайның күгендә, без әнкәйнең гамәлдә. Әткәй Ходайның күгендә, без әнкәйнең гамәлдә. Үсеп җиттек, һөнәр алдык, кичермәдек мохтаҗлык. Тырышлык бушка үтмәде, тормышыбыз мактарлык. Без 4 бала язмышыбыз,
сәнкәйнең гамендә